Allahu Ekber. Ришат Сагдиев тумышы белән әлеге Мустафа авылыннан, гыйбадәтханәдә мәзин вазифасында. Мустафа авылында яшәүче әлеге мусламаннарны бер авылда гомер итүләреннән тыш мусламанча яшәү рәвеше дә берләштерә. Авыл халкында дингә омтылу арта тора. Мәдрәсәдә белем алучы хатын-кызларның саны 90-га җитә. Әйрләр өчен яңа төркем җыела. Үзем бер группаны укытам, минем авылыбызның муазине, минем ярдәмчем Ришат хәзрәт икенче группаны укыта. Алар инде 30-дан артык иратлар укыйлар. Аларга да белем бирдек. Менә хәзер алар инде җомга намазларына йөри башладылар. Менә җомга намазларына 30-дан артык 40-ка якын хатын иратлар киләләр. Укуга нык әһмият бирделәр. Безнең әле шушы көнне кич белән яслүдән соң беренче группа иратларны Ришат хәзрәт дәрес бирә. Шуннан соң Шәршәмбе көнне бер группа хатын-кызга өйләгә хатлы, икенче группа хатын-кызга өйләдән соң һәм кич белән тагы бер группа иратка Медат хәзрәт дәресләр бирә. Бу мәчет узган гасырның 90-нчы елларында иске мәчет урынында төзелә. Аның имамы Ришат Сагдиевның әтисе Хайрулла хәзрәт була. Минем әтием Мустафада имам бу мәчетне салды. Ул имам булган чакта салдылар. Ул Хайрулла хәзрәт диннең башлап көчле китү вакыты әтием шурыннан нитте. Шулай туры килде аларга, инде Аллаһның рәхмәте шурас. Әлеге йорттан ике бер туган Сагдиевлар гыйбадәтханәләр төзүдә катнашалар. Мустафада Хайрулла хәзрәт, Оренбургның Карачи бистәсендә Зәки хәзрәт. Сагдиевлар кубалар. Менә бу йорттан киткән сугышка Зәки хәзрәт Карачи мәчетенең инде имамы мәрхүм. Ул менә төп йорты шушы йорттан чыккан Сагдиев, ул минем әтиемнең бер туган браты инде. Карачи бистәсендә яшәүче мусламаннарның мәчет төзү теләге шул кадәр көчле була. Алар кыш айларында да кар өстенә намазлыкларын җәеп, гайд бәйрәмнәрен үткәрәләр. Европа белән Азия ишегендәге Оренбургның 7-нче мәчете 15 ел дәвамында халык акчасына төзелә. Һәрбер эшнең башлап җибәрүчесе булган кебек, бу изге эшнең башында Зәки хәзрәт Сагдиев тора. Тик бу шатлыклы көнне үзе күрә алмаса да, аның эшен дәвамчылары тәмамлый. Мәчетне дә аның беренче имамы, Бөек Ватан сугышы ветераны Зәки хәзрәт Сагдиев исеме белән атыйлар. Зәки бабай, аны кебек кешеләр юк инде хәзер дөньяда. Бик ниле кешем, динле кешем. Ул бәләкәйдән дә шул әтиләре, әниләре муллалар булып, бик динле кеше булды. Шуннан бик чын күңелем белән шушы мәчетне салып бирде. Анан бөтенлеге мәчетне салырга гынае. Үзем шул үлгәнче шушы мәчетне күрсәм иде. Сагдиевлар нәселе әле иҗат кешеләре дә. Мәсәлән, Ришат Сагдиев рәссам. Данлыклы туганы СССРның халык артисты Халил Абджадиловның портретында эшләгән. Сагдиевларның тамырлары ике танылган шәхесләргә барып тоташа. Бу хакта нәсел шәҗәрәсе дә сөйли. Алиулла белән бер туган Гали Акбар бабай ягыннан китә. Мустафа абзый бабай, Рәхимә әби. Булар Муса Җәлилнең әти-әнисе. Әйе, шагыйрь Муса Җәлил белән СССРның халык артисты Халил Абджалилов, Залиловлар нәселеннән ике туган балалары. Вакытында зур дәрәҗәдә булып Сталинның нине шарлык театрлар уйнап, Хуҗа Насретдин белән Мәскәүдә күпмәләр гастрольләр белән яталар нитеп үткәреп. Аннан соң депутат Верховный Советы Татарстанның анда бит от казанган артистлар тагын, или халык артисты ниләр. Халил Абджалилов Ришат Сагдиевның әнисе, Мәсира апаның әтисе белән бер туган. Ташкент, Хива, Бухара шуларга театр урнаштырып бергән ул. Астарханада урнаштырган. Шуннан ул поселкалар да сала торган ие. Зөрнәгә күлмәкләр, акшәлләр. Буыннан буынга бу гаиләләрдә ислам диненең җибе эзелми. Әби бабалары динле булган, инде хәзер аларның балалары, оныклары намазга баскан. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, татарлар.